2016 елдан юл йөрү кагыйдәләрен бозган өчен штрафны тиз түләгән намуслы машина йөртүчеләргә 50 процент ташлама карала. Кагыйдә бозуның беренче 20 көнендә үк банклар һәм терминаллар аша түләгәндә ташлама автомат рәвештә ясала. Ә менә тизлекне сакламаган һәм светофорның кызыл утына чыккан очракларда һәм исерек хәлдә руль артына утырган закон бозучыларга ташламалар каралмаган. Ринат Абдуллин һәм тагын өч кеше Яр Чаллы башкарма комитеты җитәкчесе вазыйфаларына үз кандидатураларын тәкъдим иттеләр. Иң яшенә 28, өлкәненә 52 яшь. Башка кандидатлар да кертелергә мөмкин. Гаризалар 15 октябрьгә кадәр кабул ителә. Татарстанның 17 мәктәбе Россиянең иң яхшы 500 леге исемлегендә. Анда 2014-15 уку елында 9 нчы сыйныфларның төп фәннәрдән дәүләт имтиханы һәм олимпиада нәтиҗәләре яхшы булган мәктәпләр керде. Алар арасында Чаллының 26 нчы, 76 нчы, 77 нче гимназияләре, Пушкин исемендәге 78 нче лицей һәм 32 нче мәктәп тә бар. Чаллы Динамо волейболчылары Татарстан Суперкубогы өчен ярышта беренче тапкыр катнаштылар һәм җиңү яуладылар. Казан, Әлмәт, Россия командасы резервларын җиңеп югары балларга иреште. Хәзер Чаллы волейбол төркеме бер айдан соң булачак Россия чемпионатына әзерләнә. Сара Садыйкова исемендәге концертлар залында Чаллы студентлар лигасы КВН фестивале узды. Анда Чаллы, Түбән Кама һәм Алабугадан ун команда катнашты. Беренче урынга Сәүдә технология институты җыелма командасы лаек булды. Кызлардан гына торган Марат төркеменә Гран-при тапшырылды. Барысы турында тулырак яңалыкларның кичке чыгарылышында. Ул 19 сәгать 10 минутта эфирга чыга.